Исәнмесез, телевизор караучы туганнар. Сез кабаттан Текә ТМТV каналында Текә яшьлек тавышы хит парадын карыйсыз. Мин, Гүзәл Салаватова, сезне бу атнада клиплардан торган сәяхәткә алып барырга әзер. Ул сәяхәт белән бергә якынлашып килүче җәйге яллар турында да сөйләшербез. Игътибар белән тыңлагыз һәм сокланып карагыз. Без башлыйбыз. Ялга барыр мизгел килеп җиткәч, иң мөһиме барлык әйберләрне барлар алдыннан үзегезнең документларыгызны барлап куегыз. Паспорт, билетлар, путевка һәм башкалар. Чөнки күпме генә әйбер алып барсагыз да, документларсыз сезне бер кайда да кертмиләр. Сез барлый торыгыз, ә хит парадны Лилия Мазитова ачып җибәрә. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә, каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк.
Әлбәттә, чемоданга сыймый торган киемнәрне дә сыйдырырга онытмагыз. Жылы якка барсагыз, ул төрле шортик һәм футболкалар, баш киемнәре, шулай ук ярты ел буе сайлап йөргән купальникларыгыз турында да онытмагыз, кызлар. Ярар, җыена торыгыз, ә мин сезне Илшат Хамадиевка тапшырам. Каршы алыгыз. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mene. Zülfiye nerede o? Koya. Марсель, айда хәл итәбезме? Марсель, минем танышларым бар, айда хәл итәбез. Юк, барып кайтам. Үпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Аерылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Аралар üzülгән, ümitlәр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең изелгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Чемоданны әкрен генә җыя башладыгыз буга инде. Киемнәр белән бергә шулай ук гигиена әйберләрен дә салырга онытмагыз. Кайбер оста туристлар андый әйберне алып тормыйча ялга баргач кына алалар. Ләкин үзеңнеке инде. 9нчы баскычта Римма Сафиуллина. Бәхет тауы
Ялда буласы хәлләрне белеп булмый. Шуңа күрә үзегез белән кичкенә генә аптечка алуы да бик мөһим. Үзегез кулланган даруларны аласыз да, ял иткән вакытта башыгыз да авыртмый. Рәхәт бит. Җыена торыгыз, хит парадны алга таба Радик Галиев дәвам итә. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигелли дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Siz bulmuk hem sizlerge, selam birik dostlarga, hayırlı yol tilep kalik, gözüm kitken kuşlarga. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигелли дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürmekчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Шулай ук юлга чыккан вакытта бик мөһим әйбер ул акча. Үзегез белән запаска алып барсагыз, начар булмас. Анда баргач бөтен күргән әйберне сатып аласы, барлык дус туганнарга сувенирлар алып кайтасы килә башлый. Шуңа күрә носкиегызга булса да яшереп барыгыз. Дөнья хәлен белеп булмый. 7нче баскычта Элина Нишева.
Техника турында да онытмаска кирәк. Юлыгыз узак булса, әлбәттә колакчыннар, телефон зарядникларын алыгыз. Истәлеккә матур фотолар, видеолар ясаганнан соң, аны карарга рәхәт һәм истәлек. Сез чемоданнарыгызны җыйган арада сүзне Валерий Назаровка тапшырам. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми күрешүләр сирәк. Эшләремне ташладым да очтым, янарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш бастышлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш бастышлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Яхшы кеше булсын иде дие, тәрбияләп үстергән улым. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш бастышлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш бастышлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Диңгез турында уйлый, безнең социаль шелтәрләргә дә язылырга онытмагыз. ТМТV каналының яңалыкларын иң беренчеләрдән булып беләсегез килсә, ВКонтакте һәм Telegram сәхифәләре сезнең өчен эшләп киләчәк. Ә 5нче баскычта бу атнада Рамил һәм Рамилә Хайретдиновлар.
бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән белмәсен. Син минеке минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Шулай ук яр буенда кызынып яткан вакытта вак киек кремнар турында да онытмагыз. Тәнегезне кояш ашаса, ялыгыз отельдә кровать өстендә үтәчәк. Ял турында сөйли-сөйли 4нче баскычка да килеп җиткәнбез. Каршы алыгыз, Эдуарда Магдеева. Üşügән
Диңгез турында сөйли башлагач, үземнең дә ялга барасы килә башлады. Ләкин әлегә иртәрәк. Чөнки безнең беренче эшлек. Каршалыгыз. Бу атнада 3нче баскычта Илнур Юламанов. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда кышлаганның, күрсәттем мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Ялан мим да ачу йөрүтмим, көчле булып калам хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Ял белән бәйле барлык әйберләрне дә әйтеп чыктым. Оныта күрмәгез. Ә безне чираттагы баскыч көтә. Бу атнада аңа беренче баскычка эләгер өчен әз генә җитеп бетмәде. Ләкин икенче урын шулай ук бик шәп күрсәткеч. Каршалыгыз Илдар Идиятуллин. Бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың, минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың, минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә.
Bir-biringнен айырылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Җиңүчене игълан итер алдыннан барлык караган клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты. Дөнья минем йөрәгемне, хисләрем тулы бакты. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Яшермикче күңелләрне, яшингел алга карап, дошманга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Күпме еллар үткәндә, яшермә хисләрем. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгем. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткәннәр өчен. Тормыш баскычлары, тормыш баскычлары. Җилләр ишетерләр, айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Сусаган йөрәгем тилерде, нишләттең икән син йоклаган гөлне. Anlatmada, sıvıtmada, iki yürek arasın. Canlardağı sağışlarını bәхет нурлы капlasın. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ниһаять, беренче урынга да килеп җиттек. Каршы алыгыз, яшьлек тавышы тапшыруының бу атна җиңүчесе Эльвир Габдуллин. Чын күңелдән котлыйбыз һәм алга таба да бары тик уңышлар телибез. Осы базарға бір көз жетші бете. Әлі ял тап қайтабыз өспетке әштен алылды. Ненде yol yurtu indi ol. Oğulda işlik yakını. Яра, жоларыса балыққа кеттім. Çaklарда unutабыз хисләрне, икебез ике почмакта уздырабыз
эчәбез. Арада куе томан, татлы балда башы кебек, кайнар чәй салкын сыман. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Сөю кадерен белеп яшик, узмасын ялгыз кичләр, булсын бары араларда сөюле кайнар тиселәр. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык, юкталмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Ял турында сөйләштек, яшьлек тавышы тапшыруын карадык, урыннарны билгеләдек. Әлеге мизгелдә әкрен генә саубулашыр вакыт та килеп җитте. Кайда гына ял итсәгез дә, иң мөһиме, ялыгыз рәхәт һәм күңелле үтсен. Мин Гүзәл Салаватова сезнең белән бу атнага саубулашып торам. Тиздән күрешербез. Пока-пока.